Хәзер эфирда парламент хәбәрләре, алар белән сезне Идел Кыямов таныштыра. Эфирда парламент хәбәрләре. Исәнмесез. Студиядә Идел Кыямов. Дәүләт Советының Иктисад, инвестицияләр һәм эшмәкәрлек комитетының күчмә утырышында республикада хезмәт җитештерүчәнлеге һәм эш белән тәэмин итүгә ярдәм итү илкүләм проектын гамәлгә ашыру турында фикер алыштылар. Парламентарийлар Казан вертолет заводында булды. Секундына миллиметрына кадәр төгәллек. Казан вертолет заводында эш ритмы әнә шулай куелган. Хәзер цифрлы трансформация модага иярүгенә түгел, ә дөнья базарында үз урыныңны булдыру өчен төп шарт. Ансат вертолеты цифрлаштыруның яхшы үрнәге булды. Машинаның конструкторлык документлары электрон 3D макет буларак рәсмиләштерелә. Вертолетларны җыю процесслары белән оператив идарә итү мөмкинлеге тәэмин ителә. Цифрлы технология җитештерү барышын ныклы контрольдә тотарга тулы мөмкинлек бирә. С удовольствием здесь находимся, на этом предприятии, которое по основным элементам уже освоило процесс цифровизации и разработки. Бу цехта Ансат Ми-38, Ми-817 вертолетлары җыела. Вертолетларның санитар версиясе өчен югары йөкләнештәге уңайлыгы булган медицина модуле дә тәкъдим ителде. Исегезгә төшерәбез, яңа медицина модуле белән җиһазландырылган беренче вертолет республика клиник хастаханәсенең санавиациясе өчен җыелган иде. Ул дистәләгән кешенең гомерен саклап калырга мөмкинлек бирде. Иктисад, инвестицияләр һәм эшмәкәрлек комитеты утырышында депутатлар җитештерүне цифрлаштыру турында фикер алыштылар. Комитет башлыгы Лутфулла Шафигуллин цифрлаштыруның гаять зур әһәмияткә ия булуын билгеләп үтте. Аның төп нәтиҗәсе хезмәт җитештерүчәнлегенең үсешенә йогынты ясарга, базарда көндәшлекне арттырырга тиеш. Көн тәртибендәге тагын бер мәсьәлә республика хөкүмәтенең киләсе сессиядәге хисабы. Иктисад министры урынбасары Айрат Шәмсиев парламентарийларның сорауларына җаваплар бирде. Аерым алганда Мәскәү белән Казан арасында М12 трассасы проектын тормышка ашыру мәсьәләсе күтәрелде. Ул Татарстан инфраструктурасына 170 миллиард сумга якын акча җәлеп итәчәк. Белгечләр исәпләп чыгарганча, автомобиль юлын төзү, яңа эш урыннары булдыруга ярдәм итә. Трассаны файдалануга тапшырганнан соң 3 ел эчендә эш урыннарының гомуми саны 10 меңнән 15 меңгә кадәр тәшкил итәр дип көтелә. Чаллыда Татарстан Халыклар Ассамблеясы президиумының күчмә утырышы узды. Автомобиль төзүчеләр шәһәре халкының милли составы төрле. Ярты гасыр элек КАМАЗ төзергә дип Чаллыга элеккеге Советлар Союзы республикаларыннан комсомол отрядлары килгән иде. Хәзер Чаллыда 80ннән артык милләт вәкиле яши. Инде 3нче буын балалары да туды. Чаллыда әрмәннәрнең 2 якшәмбе мәктәбе эшли. Милли бәйрәмнәрен үткәрү мөмкинлеге бар. Шулай ук Азәрбайҗан диаспорасы балалары һәм өлкәннәре дә сәхнәдән төшми. Чишмә дуслык йортында үз телләрендә укыйлар, гореф-гадәтләрне саклыйлар, милли ашлар әзерлиләр. 80 милләт арасында төп халыклар вәкилләре чуашлар, удмуртлар, марилар, мордвалар, татарлар. Аларның традицияләре зур завод төзелешенә кадәр берничә гасырдан килә. Туган телләр елында һәр милләткә игътибар зур. Шәһәрдә телләрне һәм мәдәниятләрне үстерү буенча муниципаль программалар уңышлы эшләп килә. Фәрит Мөхәммәд Шинда Чаллыда этникара һәм милләтара мөнәсәбәтләрнең камиллеген ассызыклады. Халыклар Ассамблеясы җитәкчесе фикеренчә, мондый тәҗрибә күршеләргә дә файдалы. Опыт Челнов, который сегодня прозвучал, интересен. Я видел, как заинтересованы многие представители районов, близлежащих городов и районов нашей республики записывали. И я полагаю, что это новая, возможность усилить эту работу. Бүгенгә менә шулар. Парламент хәбәрләре белән сезне киләсе атнада таныштырырбыз. Ә бүгенгә сау булыгыз. Сәйдәш мәдәният үзәгендә Минбәр татар дини театрының мәдрәсә белем чишмәсе исемле дини концерты узды. Театральләштерелгән чараны хәбәрчеләребез дә күреп кайтты. Узган гасыр башындагы мәдрәсәләрнең дини-дөньяви белем бирүгә керткән өлеше бихисап. Ильяс Халиков фикеренчә, шәкертләргә әдәп-әхлак тәрбиясе дә сеңдерелгән. Шушы тәрбияви кыйммәтләр театральләшкән концертның төп шигаре итеп алынган. Без инде күбрәк актуаль темаларны сөйлибез, чөнки хәзерге вакытта менә безнең мәдрәсә проблемасы, ул бик көчле проблема, чөнки яшьләр интернеттан белем алганчы, алар мәдрәсәгә кирип белем алсалар, бу күпкә хәерлерәк. Менә бәкенеп алга барабыз. Мондый проектларны безнең халыкка өндәү, халыкка матур итеп күрсәтү өчен барысында кулдан килгәнчә тырышабыз эшләргә. Вакыйга заман мәдрәсәсендә бара. Дини җырлар, мөнәҗәтләр, видеоклиплар аша мәдрәсәләрнең белем һәм тәрбия чишмәсе икәне аңлатыла. Һәр сулышка, һәр
йөрәк тибешенә үзебез рөхсәт сорый торган булсак. Konser barışında turmuş yaşayış bilen beyli meselelerge kağılışlı vəğəzlər də eytildi. Bu zırgınlıktan kesetip Bismillahirrahmanirrahim. Velül lil kulli humezetil lumezeh. Tamaşaçılar üçün uyuşturuşçular sürprizler de əzirləgən idi. Dini tamaşağa kilüşü hər kim bilet nomeri aşağı lotereyada qatnaşdı. İlyas Halikov'un icatını küptenden biliriz. Tiyatrlaştırılgan meclis bula, ışraşu, konsert bula deyip şunu kararga deyip bütün kardeşlerimni jıyıp geldim. Hazır Ramazan ayında bizden Ramazan ayında da kutbalı bar mebitinde. Şuna göre de kişilerge kübrek Allah'ı Teala turunda napominaniye sargan kişilerge bir gerekli bunun. Medrese bilim şişmesi deyip atalgan dini tamaşanı Respublikabızның rayonları tamaşaçısına da təqdim iterge jıyına Minber Dini Teatrı. İlziya Xizmatulina, İrek Hamidulin, Tatarstan Яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Bir ничә минуттан соң безнең каналда Хәерле көн Татарстан тапшыруы башлана. Бүгенге кунагыбыз Татарстан мөфтиенең беренче урынбасары Илфар Хәзрәт Хәсәнов. Ә мин Гөлназ Ибраһимова иртәгә кадәр сезнең белән саубуллашам. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Исән имин булыгыз.